Россия төбәкләрендә татар телен укыту бары тик җирле иҗтимагый оешмалар кеше белән генә алып барыла. Урыннарда мәктәп укучылары, яшьләр һәм өлкәннәр өчен бушлай татар теле курслары эшли. Яңа уку елында Чиләбе өлкәсенең Металлургклар шәһәрендә татар телен өйрәнү буенча эш түгәрәк эшләячәк. Магнитогорскидагы безнең хәбәрчеләребез укытучылар белән очрашып, аларның эше турында тәфсилләбрәк белеп кайтты. 2019-20 уку елларында шәһәр мәктәпләрендә татар теле дәресләрен кертү максатында җирле җәмәгатьчелек әле ел башыннан актив эш башлады. Кала хакимияте башлыгына хат яздылар, уку әсбапларын сатып алдылар, белгечләр әзерләү өчен акча бүлделәр. Февральдан июньгә кадәр 3 мөгаллимә онлайн ысулы белән Казан федераль университетында яңа белем алды. Татар телен укыту хокугын биргән дипломны укытучыларга җәй көне олкышлар озату астында тапшырдылар. Бөтен күңелен биреп укытырлар татар теленә, әдәбиятенә. Уку елы башланырга бер ай кала милли мәдәни мөхтәрият үз үтенечене шәһәр башлыгыннан җавап алды. Анда татар тел дәресләре кертелмәве, өстәмә белем бирү программасын эшләү турында хәбәр ителә. Мәктәпләрдә беренче кыңгырау шыңлады. 30 елдан артык Магнитогорскийның 61-нче мәктәбендә музыка укытучысы булып эшләүче Светлана Велина октябрь аеннан туган телне өйрәнү түгәрәген алып барачак. 8-9 бала хәзер дә риза. Алардан башка әни әтиләре дә телиләр, үзләре дә укырга. Техника булыша безгә инде. Шуның өчен минулимон бик зур проблемалар булмас укытырга балаларына. 43-нче мәктәп шәһәрнең сәнәгать зонасында, социаль мәдәни үзәктән ерак урнашкан. 1936 елда төзелгән бу бинада татар мәктәбе булган. Металлургия комбинатын һәм қаланы төзергә Татарстаннан бергә гаиләсе белән сөрелгән берничә дистә мең татарларның балалары анда белем алган. 40-нче елларда ул урыс мәктәбе итеп үзгәртелә. 80 елдан соң биредә татар еле яңадан кертелә. Дөрес, әлегә шулай ук түгәрәктә генә өйрәтелә. Если будет увеличение контингента желающих, тогда мы перейдем во внеурочную деятельность, потому что в дальнейшем все равно нужно рассматривать то, что и по закону мы должны в аттестате показать, что национальный язык татарский, он ведется. Поэтому как только я увижу вот именно потребность, мы, конечно, перейдем. Потому что на данный момент я не могу этого себе позволить. У меня нет такого финансирования на увеличение часов. Поэтому пока вот как-то так, через кружковую работу. 409 бала белем ала бу мәктәптә. Барлык санның 20% мөселман балалар тәшкил итә. Биредә татар телен өйрәнү түгәрәге 14 әти-әни гаризасы буенча ачылган. Летом я ездил вместе с дедушкой и бабушкой в Казань, и мне там очень понравилось, и я хотел, чтобы дальше изучать татарский язык. Урыс теле һәм әдәбияты укытучысы Эльвира Әлмөхәмәтова ана теле түгәрәген атнасына 2 тапкыр алып бара. Сөйләшергә генә өйрәтәбез әле. На бытовом уровне тиген сумак әти әниләре белән сөйләшсеннәр инде дип. Безнең китаплар 5-нче сыйныф өчен. Безгә башлангыч сыйныфлар өчен дә китаплар кирәк. Көтеп калабыз. Бәлки безгә җибәрләр аларда. Шәһәрнең халыклар дуслыгы йортының татар бүлегендә дә ана теле түгәрәге 25 елга якын тотырыклы эшләп килә. Мөгаллимә Альбина Гафарова татарча сөйләшергә мәктәп укучыларын, яшьләрне, өлкәннәрне өйрәтә. Түгәрәкләр өчен китаплар, аннары шул китаплар буенча методика булырга тиеш. Җиңел татар телен җиңел итеп укытырга бер ел арасында китап кирәк безгә. 8-10 елдан соң Магнитогорск мәктәпләрендә татар теле түгәрәкләрдә булса да өйрәнелә башлады. Аңа махсус дипломлы татар теле укытучылары, тәүге карлыгачлар Альбина Гафарова, Эльвира Әлмөхәмәтова, Светлана Велина зур теләк белән тотынды. Бу юнәлештә шәһәрдә эш башланды гына диләр, мөгаллимәләр дә, мөхтәрият агзалары да. Гөлдәр Хафизова, татарлар, Магнитогорск.